Франкфуртта яшәүче тагын бер сәләтле милләтешебезгә күчик. 1990 елларда Татарстандагы иң танылган малай иде ул. Муса Маликов Русия сәхнәсендә дә еш күренде. Ул вакытта аны белмәгән кеше юк иде. Шулай булмый ни, 3 яшендә сәхнәдә үзенә гармунда уйнап, җырлый башлый бит ул. Сәләте Худайдан бирелгән диделәр. Хәзер инде ул кечкенә малай түгел, Майндагы Франкфуртта музыкант буларак белемен арттыра. Ә бу көннәрдә ул 30 яшен билгеләп үтәргә җыена. Алман илендә Муса Маликов белән Эльвира Хөснетдинова очрашты. Мен 1990 елларда Муса Маликовның хитка әйләнгән җыры «Әссәламу алейкум» башкаручының үзен дә кайвакыт шул сүз белән атап йөри башлыйлар. 3 яшендә сәхнәгә гармун тотып чыга, 4тә Илһам Шакиров белән җырлый, 5 яшендә бөтен Русия конкурсында дипломант. Мусаны Мәскәүдә дә беләләр. Заманында бик популяр иртәнге йолдыз тапшыруында гран-при алгач, аның тумыштан булган сәләтен бөтен ил халкы күрә. Шул вакытларда ук көй дә яза башлаган. Кечкенә Муса шулай һәр бала өчен үрнәк булып, йолдыз сыман балкыды да юкка чыкты. Күп кешеләрдән мин мондый сорауны ишетәмен. Ой, Муса Маликов югалды, бер дә иҗат итми икән ул хәзер, күренми. Әлбәттә, бу сүзләр дөрес түгел. Чөнки күп еллар инде мин хәзер үзебезнең илдә яшәмимен. Кунакка кайтып йөрим дип әйтергә була инде. Төрле концерт булган чараларга кайтамын. Әлеге герман җырын башкарганда кайчанда булса Алман илендә белем алырмын дип уйлады микән Муса. Ул анда яшәүчеләрнең төгәллеген ярата. Бу сыйфат электән үк үзендә дә бар. Иң беренче 9 яшендә Германиягә барырга туры килде. Бу Татарстанның Брауншвейг дигән шәһәрдә Татарстан көннәре иде. Һәм мин ул вакытта кичкенә бала бит инде. Шушы илгә гашыйк булдым һәм үз-үземә сүз биргән идем, мөмкинчелегем бер качан булса, шушы илгә бәлки укырга килеп булмас идем икән дип. Муса 7 яшеннән Казан консерваториясе каршындагы махсус мәктәптә, соңрак педагогика музыка факультетында укыган. Хәзер Франкфуртта музыка һәм сәхнә сәнгате академиясендә докторантурада белем ала. Вокалны саксофонга алыштырган. Аны уку йортының теләсә кайсы бүлегенә рәхәтләнеп кабул итәргә риза булганнар. Андагы беренче көннәре һаман да исендә. Сорадылар, кем? Әлбәттә, исемем бит минем. Саша да түгел, Иван да түгел, Муса Маликов. Шуңа күрә сорыйлар иде, ни өчен Муса? Каян сез? Мин аңлатадыр инде. Россиядә Муса исемле кешеләр дә бармыны дип алар аптырашка калалар. Мин инде аңлатадыр безнең илебез, Россия илебез урыслардан гына тормый. Анда төрле милләтләр яши. Шул милләтләргә менә татар милләте дә кагыла дип бик тәфсилләп монсын инде әлбәттә соңрак аңлата башладым. Аны чит илдә бер кеше дә көтеп тормый әлбәттә. Телне белмәгән килеш Алман профессорында алман телендә укый. Дәрестә лекцияләрне диктофонга яздырып, кайткач төне буе аны тәрҗемә итеп, конспект ясаулары әле дә хәтерендә. Хәзер аңа кайчандыр фамилияләрен энциклопедияләрдән укып кына белгән галимнәр белем бирә. Менә 30 яшыма җитәм, һаман да укыймын. Һаман да зур дәрәҗәләргә ирешәсе килә. Һаман да үзеңнең һөнәреңне камилләштерәсе килә. Чөнки чит илдә әйтгәндә күп кенә кырлы музыкантлар күп, алар белән уйныйсы килә, аларны үзеңнең әсәрләреңне ирештерәсе килә.
Шуңа күрә бу әйберләрнең барсын да эшли алыр өчен профессионал булу кирәк. Профессионал булыр өчен гомер буе укырга кирәк. Алман илендә ул һәрвакыт татарлар арасында булырга тырыша. Якын тирә илләрдә узган сабан туйлар, Франкфурттагы татарларның көзге очрашулары, башка мәдәни музыкаль чаралар ансыз үтми. Татарлыгы белән горурлана ул. Күп кенә кешеләр менә укырга, ишетергә туры килә, менә чит илдә, бүтән җирдә яши икән, татар телен оныткан икән, белгән әйбер онытылмый ул. Белгән әйбер күңелдә кала. Әлбәттә, без монда көн саен татарча сөйләшеп тормыйбыз. Әмма ләкин без шушы тел белән туган, шушы тел безне йөртә. Уй фикерләребез, әлбәттә, минем татар телендә, күп кенә әйберләрне инде мин хәзер немец телендә фикер, Аллага шөкер, йөртә алсам да, минем татарлыгым үзем белән кала. Баллада Мусаның соңы язган көйләреннән. Аның җырлары Венера Ганиева, Зилет Сибгатуллина, Рафаэль Сахабиев кебек җырчылар репертуарында. Шулай да ул инструменталь музыкага өстенлек бирә. Аның әсәрләрен Европада төрле оркестрлар башкара. Муса Маликовның хыялы Берлин филармония оркестры белән чыгыш ясау. Саксофон, фортепиано, аккордеонда уйный, көйләр яза, шуңа өстә профессор ассистенты да балаларга саксофон буенча белем бирә. Минем Казанда әле, Аллага шөкер, исән-сау әтиәнидем, энем яшәп яталар. Шуңа күрә аларны күрер өчен әлбәттә зарыгып аптырап торам. Бүгенге көндә бит инде мин монда белемемне алам. Исән-сау укуларымны бетерү белән Казанга кайтырмын дип ышанып калам. Эльвира Хөснетдинова, татарлар, майындагы Франкфурт, Алман иле.